Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Ак җырларым бөтен җиргә таралып китсен иде. Җыр сөючеләрнең күңелен тибрәтеп үтсен иде. Җайлап кына йөрәкләрнең кылларын ширтсен иде. Кылларын ширтсен иде. Үтсен иде юлларын да иртәләр очраса да кеше күңелен тартсын иде. Ничек кенә тартса да кайгыдан юатсын иде. Шатлыктан елатса да, шатлыктан елатса да. Ак җырларым үз юлында туктап калмасын иде. Күкләрдә күкрәсен иде. Җирдә тынмасын иде. Шат йөрәкләр газиз халкым җырлап туймасын иде. Җырлап туймасын иде. Хәерле кич, әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм милләттәшләр, безгә кадерле булган җыр моң сөюче дусларыбыз, һәммәгезгә дә шәхсән үземнең исемемнән, әлбәттә төркемебез исеменнән ялкынлы кайнар сәлам. Сәлам, Казан! Уйлар кайта язларымда кабат туган якларыма уртасына ут табызып
қайта негізіме тіп йұртына Хаман кеңе туған жерден Хаман жетті жазмыш қына бізді ерді Уйлар қайта ауылыма Байлар күткен бұлыныма Күя қалып болын болымай Әнкәй шыққан жол бойына Уйлар қайта туған яққа менде ақыры Уйларыма иерірмін дә бір күнні Қайтырмын көк қырларыма Уйлар қайта ауылыма Байлар күткен бұлыныма Күя затып болын болығай Әнкәй шыққан жол бойына Марсель Шамсуддинов Қайта ауылыма Байлар күткен бұлыныма Уя затып болын болығай Әнкәй шыққан жол бойына Уйлар қайта ауылыма Байлар күткен бұлыныма Болын болығай Әнкәй шыққан жол бойына Күя затып болын болығай Әнкәй шыққан жол бойына Рахмет, бик зор, хөрмәтле дуслар, инде кайда гына йөрмәдек, кайда гына булмадык. Аллага шөкер дип әйтәм, безнең татар милләте дөнья буйлап кайларга гына таралмаган, кая гына барсак та безне якты йөзләр белән, киң колач белән каршы алалар. Монсы әлбәттә бик рәхәт күренеш һәм инде менә исән-саулар йөреп кайттык, сезне сагынып, зарыгып кайттык үзебезнең торган җирләребезгә, Казаныбызга, шушы сәхнәләребезгә, шушы залларыбызга, сезне тамашачыларны сагынып кайттык һәм шушы сагыну Қуану, шатлыклы хисләребезне сезгә җиткерер өчен әйдәгез әле бер-беребезгә бер көчле иттереп алкышлап алыйк әле. Хөрмәтле дуслар, менә инде бу концерт программасын без ноябрь айында шушы сәхнәләрдән күрсәткән идек. Кемнәрдер, мин ышанам, кемнәрдер генә түгел, бик шактый гына тамашачыларыбыз шушы программаны янәдән карарга килделәр. Һәм инде социаль челтәрләрдә дә бик күп яздылар. Филус киләбез, кабаттан булса да без шушы программаны карыйбыз. Сезнең иҗатыгызга гашыйкбыз дигән тамашачыларга аерым рәхмәтемне белдерәсем килә. Сезгә бик зур рәхмәт. Инде менә сорыйсым килә, безнең бу программаны карамаган тамашачылар бүген залда бармы? Кулларыгызны күтәрегез. Бар, монда шактый. Бик зур рәхмәт. Менә инде сезгә шуны әйтеп үтәсем килә. Без үзебезнең традицияларыбызга тугры калабыз. Халык җырларында, классик әсәрләрдә, ретро җырларда, һәм инде әлбәттә яңа җырларда барысы да бүген сезгә бүләк булып яңгырасын. Һәм алдагы җыр безнең татар җыры фестивалендә декабрь айында Алтын Барс сынына лайык булган җыр. Бүген бу җырның безнең авторы да безнең белән бергәләп тамаша кыла. Ул да булса яшь композитор, өметле композитор. Чыннан да бик күп бүген артистларның иҗатында, репертуарларында булган матур җырларның авторы ул Риваль Хисмәтуллин. Сезнең арадыгызда.
Син дип яшим җирдә. Сине уйлап, син дип яшим җирдә. Жаным һаман сиңа ышана. Сыңар канат кагып бәргәләнә. Нәрсә җитми күңел кышына. Сине уйлап, сине дип яшим җирдә. Син дип туа таңым кичирдәм. Синең белән синесез яшәсәм дә. Синсез калган чагым бар микән? Сине уйлап, син дип яшим җирдә. Бармы икән миндә тагын бер? Еллар арты еллар үтсәләр дә. Тиле күңел сиңа табыныр. Син дип туа таңым кичирдәм. Синең белән синесез яшәсәм дә. Синсез калган чагым бар микән? Яшим җирдә. Син дип туа таңым кичирдәм. Синең белән синсез яшәсәм дә. Синсез калган чагым бар микән? Синсез калган чагым бар микән? Синсез калган чагым бар микән? Риваль Хисматуллин. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, инде менә нәрсә дип әйтим. Еллар гомер алга таба бара. Аны берничек тә артка куып булмый. Ансы билгеле, мин инде әлбәттә монда ниндидер бер белемче дип әйтмәсем бу юлда, бу урында. Шуны әйтәсе килә. Гомер алга барса да, мин яратам кешеләрнең күңеле белән яшь булып калганнарны. Мин үзем дә шулай яшәргә тырышам. Әле кайбер кеше күңеле белән бала чага булып кала. Монсы бигрәк тә мактый торган нәрсәләрнең берсе. Менә нәрсә дип әйтәм. Менә миңа да 32 яшь тулды. Хәзер миңа да 32 яшь. Аллага шөкер дип әйтәм. 2 улым бар, 2 малай үстерәм. Әйбәт, бер хатыным бар. Бер.
Аны кайбырсы 4 дейбез, юк, бер хатын бар. Аллага шүкір, мына 2 малай өстірәбіз. Һәм инде мен авыл егеті, мына кайбыр төбәкләргә килеп сорасаң, мен белүгезчә мен Башкортстаннан әле кайбырсы әйтеп бирә минем районның исемендә. Берәсе беләдерләр бәлки. Юк. Бүздәк районы, дөрес, Бүздәк районы. Әле шундый тамашачылар бар, шул тиклем теге минем биография белән кызыксынган тамашачылар бар. Алар кайсы авылдан икәнен дә беләләр. Андыйлар юкмы? Килем, менә иң тугры тамашачы, ничә концерт булса, һәрберсенә килә ул. Рәхмәт. Менә шушы авыл егете булгач, авылга кайттым. Авыл егете бит нәрсә? Ул әлбәттә авыл эшләрендә ярата, авылда ял итүләрендә ярата. Мин мәсәлән балык тотырга яратам. Һәм авылга кайттым да әткәгә әйтәм, менә безнең райондашыбыз безне бер матур гына күлгә балык тотырга чакыра. Барасыңмы дигәч, әлбәттә улым барам. Минем әткәй инде шулай ук балыкчы да ул. Барам. Ләкин безнең урамдагы теге Шәүкә Раилне да алып барыйк инде ди. Бездә теге Шәүкә индансы кушаматы, Раилавый гомер буе балыкчы, безнең авылны Идәш дигән елга икеләй менә шулай бүлеп ага. Һәм инде ул зур елга түгел, аның балыгын тотып бетергән инде ул шул теге хатыннан бераз ял итәргә генә булса да, шунда барып утыра инде. Әткәй әйтә, алабызмы? Әйтәм, әйдә алабыз. Мин каршы түгел, әлбәттә. Аңа да бер кызык булсын әле, аны да алып киттек. Тегендә матур инде күл янына бардык, балыклар тоттык, кич төште, караңгы төште, һәм инде безне урман буендагы бер йортка ял итәргә алып киттеләр. Бардык, ял итәбез. Монда инде өстәлне бик матур итеп кырып куйганнар, бөтен сый-хөрмәт шунда. Ашадык, эчтек тә, әткәй гармунчы булгач инде гармун алды да, теге өйнең чыгып топсасына гына утырды да, шулай гармунда уйнап җибәрде. Исеме аның Фәһим. Мин инде түзеп тора алмадым, җырлап җибәрдем теге уйнат алияны гармуныңны дип. Шушы теге кичке тынлыкта шушы тавыш, гармун моңнары, тавыш яңгырап китте. Һәм инде күз алдыгызга китерегез, Шәүкә Раил мәңге мондый күлләрдә балык тотканы юк, андый балык күргәне юк. Һәм инде бу сый-хөрмәтне күргәне юк, мондый ризыклар күргәне юк, мондый ичемлекләр күргәне юк. Бу бик шундый довольный иттереп, рәхәтләнеп кенә чыгып килә. Инде хәзер теге тәмәкесен булай иттереп көйрәтеп җибәрде. Тыңлап торды. Хәзер мәйтәм, бу ниндидер бер акыллы фикер әйтер сыман тора инде. Мин дә шушы уй фикерләр белән уйланып торганда бу Фәһим кызлар гына җитмәйме дигән була. Менә күңеле белән яшь булып калган кеше. Менә шундый кешеләрне хөрмәт итәм, яратам һәм җырыбыз да эңгер шагыбыз дип. Tuğla yoktan күңеле була, эңгер-меңгер инде жаныбыз. Әле ұшқан була, әле җиргә куна, таң җиледәй талгын шагыбыз. Яшьтән шундый тәмле, тормыш шундый ямлы, йөрәгем артык талпыныма. Саклама син үпкә, дүрендә бәхеткә, үткәннәрне әйдә сагынма. Йөрәгем артык талпыныма. Саклама син үпкә, дүрендә бәхеткә, үткәннәрне әйдә сагынма. Ярсыган булабыз, давылдай кубабыз, санга сукмый гомер яшьләрен. Яз булса да жанда, дәрт тапса да канда, эремми шул чәченең бәсләрен. Яшәр шундый тәмле, тормыш шундый ямлы, йөрәгем артык талпыныма. Саклама син үпкә, дүрендә бәхеткә, үткәннәрне әйдә сагынма. Яшәр шундый тәмле, тормыш шундый ямлы, йөрәгем артык талпыныма. Саклама син үпкә, дүрендә бәхеткә, үткәннәрне әйдә сагынма.
Biz indi ömür kızdı gelir Şulmun tılsımında yüzəbiz Var dünyam ay kibik yürek duymaysıyım Her mizginin təmin sizəbiz Yaşkan şunday təmili durmuş şunday əmili yüreğim artık talıpınıma Saklama sen ütkenirinde bəxikə Ütkenlerini eyle sağınıma Yaşkan şunday təmili yüreğim artık talıpınıma Saklama sen ütkenirinde bəxikə Ütkenlerini eyle sağınıma Saklama sen ütkenirinde bəxikə Ütkenlerini eyle sağınıma Ütkenlerini eyle sağınma Bek zor rahmat. Bek zor rahmat hürmetli dostlar. Әлі бүгінгі күнде қазір билет хақларда үшсіз деп әйтмәсейдім, арзан деп әйтмәсейдім. Әлі шушы вақыт табып, билет алып, әлі шуның үстіне шешкелер дап келесіз. Бек зор рахмат сізге. Мына хөрмәтле достар, хәзер алдагы җырымны башкарыр алдыннан шуны гына әйтеп үтәсем килә. Шуны гына түгел, әле бит әле күптән түгел генә безнең гүзәл затларыбызның матур күркәм бәйрәмнәре булып узды. 8 март бәйрәме белән сезне, хатын-кызларыбыз, гүзәл затларыбыз, сезнең шушы менә күркәм матур бәйрәмегез белән ихлас күңелдән тәбрик итәм. Менә бу 8 март бәйрәме ирләр тарафыннан сезгә, әйбит, менә ел буе барсыны шундый хөрмәт, әйбит. Дип куясыз инде, әйме. Менә мин сезгә шуны телим. Менә яныгыздагы якын кешеләрегез һәр вакыт ел буе, гомер буе сезне шулай саклап, яклап, кадерләп яшәсеннәр. Сезгә сәламәтлек, без сезне яратабыз, хөрмәт итәбез. Һәм инде сезнең каршыгызда, сезнең батырлык каршында, сезнең улы йөрәкләрегез каршында баш иябез, рәхмәт әйтеп. Шуны гына әйтәсем килә. Саф хисле мәхәббәт белән сөеп, сөйлеп яшәгез. Алдагы җыр нәкъ шундый исем. Саф хисле мәхәббәт. Мәхәббәтнең янар шаткылары Durmuş dingizinde ak jilken Dulkınlarını birge yarıp barsa İn zor bəxit jirde şul iken Saf hisli məxəbbət Ul bik tatlı bula Ömür boyu anı saklağız Sikəli dəli durmuş yollarından Dik barlaşıp birgə atlağız Şəşət yangırları irkələsin Yaşav yemin tıysın canığız Yüreklerge süyuyul aşar Bəxiş taşqışlarında bağız Saf hisli məxəbbət Ul bik tatlı bular Ömür boyu anı saklağız Sikəli dəli durmuş yollarından Dik barlaşı
Матур сүзләр әйтсәң, сөйініштен көңіл төгілер. Жиміш бақшалары күтсәйді, ғүмірлерінің алтын күзінде. Сақ хислі мәхәббәт, ул бик татлы булар, ғүмір бойы аны сақлаган. Сикәлі дәлі тормыш юлларынан, тик барлашып бірге атлағыз. Тик барлашып бірге атлағыз. Тик барлашып бірге атлағыз. Тик барлашып бірге атлағыз. Айгүл кетмей тұр енді. Есімің нешек? Арслан. Арслан. Міне Арсландай батыр болып өз. Апайым, енді концертларға келгелеп йөрі. Міне бұл біздің келешегіміз. Міне шушы буын өсе алла берсе, шушы біздің концертларыбызға келіп татар тілін үйлеп, жырларыбыздың мұңдарын тыңдап өсе, алла берсе, біздің татар халқының келешегі міне шушы қолларда. Арслан. Айгүл қоя білді, қашты ма? Ондан соңырақ көресің. Бек зор рахмет.
Kökleğinle başar idik, qanatlarını jirden taldırmay, hisler hisni koşar idik, şik şapkalar janda kaldırmay, nağar idik halsiz yüreklerinin özülürge tırgan kılları, iki yazmış berev bulup, utsagar ömür yolları. Big baxtli bular idik biz, bulsa agar ikimizga bir yürek, bulmasaydı hata yalgışlarda, niyetlarda oylar türlerek, birleşmişe davul buranlarga, birge kirir idik yazılarga, bilemigine birge şaşır idik, yazlar bilen kilgen nazlarga, birleşmişe davul buranlarga, birge kirir idik yazlarga, bilemigine birge şaşır idik, yazlar bilen kilgen nazlarga. Turmuş yigin ikev tartıp, ayrılmay daryalar gizip, salkınlarda жылын salar, birgeleşip uşak tirgizip. Min suyamin hiçbir hıyanetsiz, ümitlenip yoktan sebepsiz, işitirge koşup yüreğimni, senin yüreğine senetle. Bular idik biz, bulsa agar ikimizga bir yürek, bulmasaydı hata yalgışlarda, niyetlerde oylar türlerek, birleşmişe davul buranlarga, birge kirir idik yazlarga, bilemigine birge şaşır idik, yazlar bilen kilgen nazlarga, birleşmişe davul buranlarga, birge kirir idik yazlarga, bilemigine birge şaşır idik, yazlar bilen kilgen nazlarga. Baxtli bular idik biz, bulsa agar ikimizga bir yürek, bulmasaydı hata yalgışlarda, niyetlerde oylar türlerek, birleşmişe davul buranlarga, birge kirir idik yazlarga, bilemigine birge şaşır idik, yazlar bilen kilgen nazlarga. Bilemigine birge şaşır idik, yazlar bilen kilgen nazlarga. İsәнмесез, кадерле Казан тамашачысы, исәнмесез? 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 Әле генә җырлап үткән җыр, үзем иҗат иткән җырларымның берсе, һәм шулай итеп җылы каршы алганыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, дуслар. Һәм сүземне дәвам итеп рәхмәт әйтәсем килгән иде Филүскә үзенең шул хәтле искиткеч концертына чакырган өчен. Рәхмәт сиңа, Филүс, бик зур рәхмәт. Һәм киләчәк җыр барыгызга да таныш булган җыр. Татар халык җыры Зәр ви Наз. Şaka kumelip, sindeki
bir canıma yağımlı jırsaman rahat bir canıma silkirsen serviras kuglemede tulu yaz şatlığım bəxtim zor hasretim kaygımaz şatlığım bəxtim zor hasretim kaygımaz Andrei Anoshin saf havasın irkinlep sularımız İlgiz Muhiddinov Miras ansambli Rahmet. Söz иң көчле корал. Сөз хәтергә һәм тарихка уелып калырга, кеше тормышын үзгәртергә сәләтле. Ләкин сүздән көчлерәк тагын бер корал бар. Бары тик ки һәм моң гына күңелгә языла ала. Бары тик моң гына йөрәктән йөрәккә барып ирешә һәм кешене үзгәртә. Татар халкының гаҗәеп көчкә ия булган иҗаты һәм кабатланмас шәхесләре бихисап. Ә бөек шәхесләребезнең иҗатын тою, аның бер өлеше булу олы бәхет. Алар калдырган мирасны кабул итәргә сәләтле икәнсең. Син үз милләтеңнең баласы. Син күңелеңдә иҗат бөртекләре йөртә торган гаҗәеп кеше. Халкыбызның милли җырлары безгә генә хас булган моң йөрәкнең яшерен ишекләрен ача, күзләргә нур өсти һәм күңелләребезне паклый. Кабатланмас мирасыбызга якын килгәндә генә вакыт дигән төшенчә юкка чыга. Бары шул чакта гына еллар һәм гасырлар аша узарга мөмкин. Милли моңнарыбызны, классик җырларыбызны башкарганда гына җан белән җан сөйләшә. Pazarlarga barsam Abdullah al Hakkınasan özüm Gülermiş
Urmanlarga barsam adaşmamın Minigen adım abız adı bulsa Ağır yollara dek min paydarman yendigen sözün hak bulsa ağır yollara min paydarman Süyem digen sözün hak bulsa Süyem digen sözün hak bulsa Бик зур рәхмәт, хөрмәтле дуслар, бик зур рәхмәт. Инде аңлавыча концертыбызның шушы өлеше безнең татар җыр сәнгатенең әсәрләре алтын мираска әйләнгән, алтын хәзинәгә әйләнгән җырларыбыз яңгыраячак хәзер. Һәм инде менә игълан итәргә, таныштырып үтәргә, мин бит әле менә шунда сорыйсым килә. Бәлки сезнең арагызда бардыр кем безнең концертыбызда гомумән тәүге тапкыр, беренче тапкыр бер дә булмаган тамашачылар бармы? Бар, Аллага шөкер. Балконда бармы? Бар. Менә балкон турында гел онытасың, аларга да әзрәк теге игътибарын ташладылар. Сәлам, балкон, мин сезне күрәм, мин сезне тоям, рәхмәт сезгә. Хөрмәтле дуслар, инде менә кемнәр тәүге тапкыр, бигрәк тә сезнең өчен музыкантлар белән таныштырып үтәсем килә. Бас гитарада Руслан Сафин. Соло гитарада Марсель Шамсетдинов. Бәрмә уен коралларында Максим Куприянов. Татарча гына әйткәндә Максум Күперле. Рәшит абый аны шулай диде. Инде саксофонда безнең яшь һәм дә
яңа музыкантыбыз, ул безнең белән әле беренче сезон гына эшли. Шыпшын татар егете Андрей Аношин. Иратып бетерәбез без аны татарчага. Флейтада инде 13 ел бергә эшлибез. Гөлнара Ярмиева. Һәм инде Мирас ансамблінің җитәкчесе, Татарстанның ат казанган артисты, почти брат дип әйтәм инде мин аны, Рөстәм Рахматуллин. Әледән үк китмәс андуга җырлатмакчы була ул миннән һәрвакыт. Менә Рөстәм, минем уйлавымча, тамашачылар арасында бардыр әле менә бигрәк тә тәүге тапкыр килгән тамашачылар, әле белеп бетермиләрдер без. Менә Рөстәм белән ошашканмы? Мен инде аны күп кенә сөйләгәнем бар, ләкин тагын бер кабатлап үтәм. Элек мин чыннан да шулай дип уйлыйдым. Менә концерт башында әйтергә кирәк, менә шушы сорау концерт буе тамашачыларны бераз борчып торадыр инде, кызыксындырадыр инде дип, һәр вакыт концертның азагында гына әйтергә туры килә иде. Менә элек мин әйтәйдем, юк, без туганнар түгел дип. Мин ничек инде без туганнар булырга мөмкинме? Мин Башкортстаннан, ул Татарстаннан, Казаннан, ничек инде без туганнар булырга мөмкин инде дип җавап бирәйдем дә, һәм хәзер шикләнә башладым. Бер карасаң, минем әткәй Татарстан, Казан тирәсендә йөрмәде, мин монда килгәнче. Госман абый Башкортстан түгел, Үзбәкстаннан кайтып кергән инде ул. Шуңа күрә, менә шунсы гына әйтәсем килә. Менә ир белән хатын яши бер-берсенә ашап бетәләр. Без Рөстәм дустым белән эшли бер-беребезгә ашап беттек. 13 ел бергә. Һәм дә шуны әйтәсе килә, хөрмәтле дуслар, әгәр дә минем шундый бер туган абыем булса, мин Ходай Тәгаләгә бары тик рәхмәт кенә әйтәрем. Рөстәм Рахматуллин, Татарстанның ат казанган артисты өчен бер баш иеп куйды. Алла бирсә, Татарстанның халык артисты да булырга насыйп итсен Ходаем. Менә шу дустым Рөстәм Рахматуллин белән Казакъстанга барып кайткан идек. Вакытында инде күп еллар элек беренче тапкыр Сабантуй сәхнәсеннән инде җырлыйбыз, ансында җырлыйбыз, татар халык җырларында җырлыйбыз, башкортча да җырлыйбыз, русча да җырлап җибәрә, итальянча да җырлыйбыз. Һәм инде бер Казак абзыем инде дә бу хәлне мин сезгә сөйләгән бар. Мин инде бу мәгълүматны бары тик кемдер беренче тапкыр, тәүге тапкыр килгән тамашачыларга җиткерәм. Һәм Казак абзыем инде дә Филүз Зинхар өчен бер казакча да җырлады. Мен инде казак телен белмим, шулай да югалып калмадым. Легендар дахи җырчыбыз Илһам абый Шакировның репертуарыннан Казак кызы сөйгәнем дигән җырны башкардык. Һәм менә социаль челтәрләрдә шулай ук күп язасыз. Инде шушы җырны Зинхар репертуарыгыздан төшермәсәгез иде, шушы программагызга кертсәгез, без бик рәхмәтле булыр идек дигән теләкләрегезне менә тормышка ашырабыз. Казак кызы сөйгәнем. Казакъстан, құлағымда шыңлый жырларым. Білмейм неге Казакъстан, құлағымда шыңлый жырларым. Ғашық қазақ қызына, йөрәгім тузына, қара қашым güzelim, үзгәләнә үзәгім. Исіме düşкән сайын. Бітәрейді көңіл ярасы, тағын шында нешік барасы. Бітәрейді көңіл ярасы, тағын шында нешік барасы. Ғашық қазақ қызына, йөрәгім тузына, қара қашым güzelim, үзгәләнә үзәгім. Исіме düşкән сайын. Turgaylar bilen birga
jirde dostlar, tatı durmuş dillerler bizge. Havada kuşlar jirde dostlar, tatı durmuş dillerler bizge. Hey, kızak kızına, yüreğim tuzuna, kara kaşım güzelim, üzgelene üzdegim. Hey, üstüme düşken sayın. Bek zor rahmat. Endi programmamızdan bir qo'shanda biz anilarimizga bag'ishlangan jurlarni qoldirmaymiz. Har vaqt shu programmamizga kiritib boramiz. Bugungi dunyoda, bugungi turmushda, ijod dunyosida anilarga bag'ishlab bek motor jurlar ijod etalar. Bunisi albatta bek shodliqli, quvonchli ko'rinish. Har vaqt shulay bo'lib tursin anilarimiz, chunki bizning eng ezgu kishilarimiz. Ham endi mana hozir bu konsert өлешендә безнең алтын мираска әйләнгән җырларыбызны искә алып җырлыйбыз икән. Шушы урында мин башкарыр идем. Менә сабый чагымнан тыңлап үскән, яратып тыңлап үскән җырларның берсе. Аны Айдар абый Файзрахманов бик матур итеп башкара иде. Мин аның тавышында тыңлап үстем. Аның тавышы белән яңгырады ул җыр беренче тапкыр. Нишләптер әниләргә җыр дигәндә, әниләргә багышлап җырлаганда, әниләр турында җыр дисеңме, һәр вакыт менә күз алдына минем шушы җыр килеп баса. Инде сез үзегезнең әниләрегезне искә алырсыз, бәлки шушы җырдан соң тагын бер шалтыратып, хәлләрен белешеп алырсыз. Мин әлбәттә күз алдымда, уемда үземнең әнием булыр. Су буеннан әнкәй кайтып килә. Кайтып килә каскаурыя алган кулына чәчләренә җылы карлар булып талмамыгы яватын гына чәчләренә җылы карлар булып талмамыгы яватын гына хәтерлимен кәй күпме еллар шушы сукмаклардан узганым izlab düştüm iken sağınıp şişmeden su algan kız şağın. Şul şaklarga alıp gider sıman atlar oynat şaba üzenden tuğan jirler enkey bilen birge
келер қасқа ұрыя алған қолына ізләріне жылы қарлар болып талмамығы яуатына ізләріне жылы қарлар болып талмамығы яуатына су бойына су бойына Бик зур рахмәт шушы жылы алкышларыгыз, жылы мөнәсәбәтләрегез инде безнең әниләребезгә Ходай Тәгалә тарафыннан дуга булып барып җитсен иде. Инде хөрмәтле дуслар, менә шушы урында мин һәрвакыт дулкынлана башлыйм, чөнки әнкиләргә багышлаганнан соң күңел әле тиз генә урнаша алмый. Менә сүзләрне дә әле җыеп бетерә алмыйм. Нәрсә җырлыйбыз? Тальян күргәч аңладым. Хөрмәтле дуслар, менә җәй айларында шушы концерт программасына әзерләнгәндә мин инде сезгә, тамашачыларга мөрәҗәгать иткән идем. Үзем авыл егете булгачтын, шул менә хатирәләрне яңартып, элек авылда кызык була торган иде. 90нчы еллар, ул минем балачак. Күршеләр күршегә йөри торганнар иде, хәлләрне көненә бер 3 тапкыр күрше кирип, хәлләрне белешмәсә, ул җүнле күрше булмый иде. Һәр вакыт кирип, шәйләр эчеп, хәлләр сорашып, иң кызыгы инде ул кышның кичләре. Кыш көне кич кырын күршеләр җыелышып керәләр дә, оек башлар бәйләп, әбиләр утыралар иде. Инде безнең әниләребез шунда авылда булган хәлләрне сөйләшеп, шәйләр эчеп, шунда бераз шунда гайбәтен дә кыстырып җибәрәләр иде, ансы да бар иде инде. Инде әтиләребез, бабайларыбыз кәрт суга торганнар иде. Без инде шунда бала-чагалар йөгереп йөри торган идек, шунда уеннар уйнар идек. Иң кызыгы соңрак инде табын артына җыелышып, барысы да бергә утырып, шунда авыл көйләре җырлыйлар иде. Һәм инде менә минем хәтеремдә калган куплетларны да шушы җырга өстәдем. Һәм сезгә мөрәҗәгатем шул иде. Сезнең якта нинди көйләр, нинди сүзләр, нинди куплетлар, 4 еллыклар бар, миңа җибәрсәгез иде дип, шундай теләк белдергән идем. Һәм инде сез, Аллага шөкер дип әйтәм, битараф булмадыгыз, сез яздыгыз. Һәм инде менә шушы куплетларны җыйдык та, хәзер сезгә башкарып үтәсебез килә. Авыл көе. Сүзләре менә монда экранда чыгачак, хәзер бергәләшеп җырлыйбыз, яме? Авылымның урамнарын бизиләр, алсу гөлләр. Авылымның урамнарын бизиләр, алсу гөлләр. Аллы гүлле гүлләр кебек, кызлары да güzeller. Allı güllü güller kebek, kızları da güzeller. Bizning uran bigrak madurudur, tan güller kebek. Bizning uran bigrak madur, udur tan güller kebek. Niga güngillerim boyup, boyup kan güller kebek.
бірәсі жырлапта жибәрсе шәп болар еді. Жырлаймыз ма абзай? Haydi. Ay malades, bu ne bit ha? Bu ne bit ko'ngillarni ko'targa. Ay. Sular sipkash gullarida uramnarga yambira. Sular sipkash gullarida uramnarga yambira. Yaşı barlarning qavushuvi avlıma davam dira. Yaşı barlarning qavushuvi avlıma davam dira. Mena qolsa Vaqif Habiy bir nishirlab jibarmasa, bu konsert ozag'ina tiklim normal ravishda Züfer Hayrettinov tabısın bilen bugün. İstimi koyun, istemedim kollarımını. İstimi koyun, istemedim kollarımını. Yarımını yollarına vermem, dirsem de canlarımını. Yarımını yollarına vermem, dirsem de canlarımını. Rüstem Rahmatullin. Şöyle jırlıylar idi sizde. Mına şöyle rahatlanıp suzup turib rahatlanıp jırlıylar idi. Hürmetli dostlar, mına şuşunda men bugün bizning bilan tomosha qilgan do'stlarimni da aytib o'tasam kela. Mına bizning arabızda bizning ko'rinishli kompozitorimiz, jırchimiz, endi bek ko'p motor jırlar avtori, onun turida ko'p aytirga bo'lar, lekin uni butun tatar xalqi bilan uni yorata, hurmat eta Zufar Habiy Hayrettinov. Mana hurmatli do'stlar, shunday bir ko'rinish bor, ul bek motor ko'rinish tugul ul. Mana shusha ko'rinishni biroz motorlisi kela birer qachon balki bizning artistlarga borib jetir, ul artistlarga konsertlarga bek yurmaylar. Shundan da ul nindidir mana shunday bir bilmayman, ayta olmayman ana, lekin menim jon do'stim deb aytam. Jon do'stim mana tugul, yoqtashim da, ul menim vaqtida mana nishik deb aytam. Enekash, men senga ko'rsatam Qozonda. Enekash, sen menga ishon. Ol meni mashina yurtirga da uyratdi. Ol meni jirlarga da uyratdi. Ol meni nishik kiyinirga, kishi bilan nishik suylashirga da deb uyratdi. Rustam Asayev Tataristonning ot qozongan artisti. Bek zo'r rahmat. Bir konsertni qoldirmay. O'zim da hurmat etam aning jırlarini da, jırlavini da, ham aning bilan yanasha o'tirgan, shulay menim yaqin do'stim da. Biz aning bilan birga futbol da o'ynaymiz. Endi qo'yda Moskvalarga xatla borib jetdik. Endi mana ul chaqiruv bo'yicha mana shu sport bilan qiziqsina boshladim. Ham haligi barliq quvonishim, shodligimni bildirib bitira olmayman so'zlar bilangina. Fanil Vakazov, brat, senga bek zo'r rahmat. Alimda bugün bizning bilan tomosha qilganlar, mana qaysi yoqdadir Tatar radiosi bor, qaysi yoqdadir Bulg'ar radiosi. Men to'shni pomoymon anda ko'rib qoldim Ilfarni ham Liliya Xayrullinni. Siz ko'rdingiz. Bulg'ar radiosi xizmatkorlari.
Сізге бек зор рахмет. Байсияқтады Татар радиосынан болғаты мен Ойбазны көріп қалған едім. Мына Ойбаз Садыров. Бек зор рахмет. Құрметті достар, міне сіздің үшін, міне яқын достарым үшін де, міне бұл жырны башқарып өтем, чүнки әр вақыт шушы жырны жырласаң еді деп түрлі жерлерде сұрайсыз. Жис қыңғырау мұңнары. Urrap arılar күлмә қышнымызын юллары Шыңшық итті жил тозығытта жис қыңғырау мұңнары Жис қыңғырау күміш мұңынар Билада түйнім қақта Түйнім қақтағы уйларым Яштікке алып қайта Жис қыңғырау күміш мұңынар Билада түйнім қақта Бара икен қышнымыздың юллары Жис қыңғырау мұңдарында өткеннің тауышлары Ұшырашулар, қауышулар, айырылу сағыштары Жис қыңғырау мұңдарында өткеннің тауышлары Ұшырашулар, қауышулар, айырылу сағыштары Beni tiksizli alıp kızlar Jis kıngırau dağıp bına Otları da şöbüp bına Giylerinim yaşlığım Beni tiksizli alıp kızlar Otları da şöbüp bına Бек зор рахмет. Құрметті достар, енді бұйылны бұл программада жырламасмын дегенім, қатта мен аны кеше де жырламадым. Ләкин бұл жырны Андрей Аношин сұрай. Жоқ, шыннан, ол айта, Андрей, я же на твою группу пришел только из-за этой песни деген была. Спой эту песню, а то дальше второе отделение даже играть не буду. Ол жырда дейсің енді қатыры қалыр. Тыпыр-тыпыр бейіп қал. Жырлаймыз енді? Только ради тебя, дорогой мой. Тыпырдатып бір басмағаш бейі бұлла мінді ел. Тыпырдатып бір басмағаш бейі бұлла мінді ел. Жүрегімді яндырмағаш бейі бұлла мінді ел. Жүрегімді
dürüst nişik durayım özüm Basayımca dürüst nişik durayım özüm İçimdeki sırlarımda aytıp birayım melek İçimdeki sırlarımda aytıp birayım melek Hay sırlarındayım da hay sırlarındayım Hay sırlarındayım da hay sırlarındayım Kıpırdatıp bir basqanda şadlık şeşese agar Kıpırdatıp bir basqanda şadlık şeşese agar Yüreğimde zımpırdatıp gitsin zihın mekhabet Yüreğimde zımpırdatıp gitsin zihın mekhabet Haç sirilerindeyim da haç sirilerindeyim Haç sirilerindeyim da haç sirilerindeyim Kıpırdatıp bir basmağaç bir yuvullamın da yol Kıpırdatıp bir basmağaç bir yuvullamın da yol Yüreğimde yandırmağaç bir yuvullamın da yol Yüreğimde yandırmağaç bir yuvullamın da yol Haç sirilerindeyim da haç sirilerindeyim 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 Это в честь тебя, Андрей. Андрей Аношин. Бек рахмат, құрметті достар. Енді мына башланды, енді қазір рекламалар дейірсіз. Мына яңа альбом дүния көрді. Әлі мына табадандығына түшті дейсең де бұла. Мында 50 жидір жыр сыйды. Айбет, 50 жидір. Бүтін жырларды да сәхнеден бүгін концертта жырлап бітіріп болмай. Мына шушы дискіні алып, сіз мына онда коридорда болашақ. Айбет Фаида. Хаминді шуны айтасым келі, бұл диск әлі бары тек Фәнил Вакказовта бар. Мына Зөфәр Абай Хайреддинов ұрлап жеп кетті бірсін. Сізде бар, айма, сізде бар. Хам Америкада яшаған тамашашыларда, милләттәшләрдә генә бар. Айбет. Мына шы жырларны тыңлайсыз. Күз көне Алла бирса яңа концерт программаларында күрешәбез. Мен шушы жырлар арасынан сойлап қына алам. Әгәр дә берәгез шуның сүзләрен белмәсәгез, айбет. Тикшерәм, бұл сезгә үй эше. Тәнәфес.
Qaydasin tavuş bir yaşligim yoldaşım birgalab ötilgan intavgi yolbaşı Qaydasin tavuş bir qayda canımı üzme yarım yuğalttım Seni yuğalttım yalğıştım ahırı Qaydasin tavuş bir qayda canımı üzme yarım yoksuna Ezlim tabaldı Ezlim tabaldı Takdirler yırtalar Yırakka ilteller Ayıra utsular Ayıra yalkınlar Qaydasin tavuş bir qayda canımla Üzme yarım yuğalttım Yuğalttım, yalğıştım ahıra Birgalab ötilgan yaşlikni Tuzanlar kaplagan Vakıtlar taptagan Qaydasin tavuş bir qayda canımı Üzme yarım yuğalttım Seni yuğalttım Yalğıştım ahırı Qaydasin tavuş qayda canımı üzme yarın yoksuna Ezlim tabalbim, ezlim tabalbim Yoksuna ezlim tabalbim Ezlim tabalbim Qaydasin tavuş Bek rahmat. Bek rahmat. Endi hurmatli do'stlar, yol etib kirdingizmi biroz? Bufiqqa kirdingizmi? Sheylab bo'ldimi? Shirat kutib jetib bo'ldimi? Yari yol etgansizlar deb bilim, endi baytaqgina bir vaqtda berdik bug'ay. Hurmatli do'stlar, mana endi ikkinchi ilishimizni boshlab. Mana ali yori siz bundan chiqasizda bufiqqa kirib ta ketasiz. Balkon siz ulgura oldingizmi? Olar bigirak alla qo'yda Kamchatkadagi zaman. Mana hurmatli do'stlar, oldagi jir bizning Zafar abi Xayriddinov bilan birlikda deganday mana u menga shaxsan o'zimga jir ijod etib berdi. U jir 2-3 yil endi sandiqda yotdi. Ham endi nihoyat o'z o'rnini oldi bizning programmamizda. Jirni nechik turligini ishlarga tirishmadik endi mana natijada biz ani yoshlar stilida ishlarga bo'ldik. Endi jirning ismi Zufar abi yarata, u mana shu temaga yozirga, Shumurt turida yozirga yarata ol. Shunga ko'ra bu jirda Shumurt isi deb ataladi.
Сутыртқан шымырт ағашлары Язлар сайын аппақ шәшәкті Яшты қияларым әлі исән Неше йыллар сенсіз яшәпті Үсті-бізді бір сандуға сайрый Көңіл тула шуғамың білән Шымыртларының исін құшлар жырын Инжи бәрәм сиңа жыр білән Инжи бәрәм сиңа жыр білән Бүләгейті бізген шешәгімді Сатлайсың бір китап ішінде Yıllar geçip şəşəgim yuğalmaz Xoş buylardan tatlı isində Üstü-büzdü bir sanduğa sayrı Көңіл тула şuğamın bilən Şıbırtlarının isin kışlar jırın İnci bərəm siңa jır bilən İnci bərəm siңa jır bilən Suyu qabatlanmaz indi Şımırtlar şəşəgin duyğanlar Sanduq ağaçlarına qabat gelip Bir yanadan öya qırğanlar Üstü-büzdü bir sanduq ağaç sayrı Көңіл тула şuğamın bilən Şımırtlarının isin qışlar jırın İnci bərəm siңa jır bilən Üstü-büzdü bir sanduq ağaç sayrı Көңіл тула şuğamın bilən Şıbırtlarının isin qışlar jırın İnci bərəm siңa jır bilən İnci bərəm siңa jır bilən Züfer Xayreddina Şımırt ise Alqışlar сиңа Züfer абай. Рахмет жүрішін. Бик зор рахмет. Хөрмәтле дуслар, инде программабызда хәзер безнең традициягә кирип китте дисәң дә була. Без безнең арадан вакытсыз киткән шәхесләребезне, легендар җырчыларыбызны, композиторларыбызны искә алып үтәбез. Менә шушы концертта, шушы концерт программасында без искә алыр идек безнең күренекле композитор, инде бик күп мотор җырлар авторы. Аның бүген хәләл җәфәте дә безнең арабызда, ул безнең шулай ук дустыбыз, һәр вакыт безнең өчен борчылып, безнең өчен җан атып торган Лилия апабыз. Сүз бара аның хәләл җәфәте безнең арадан вакытсыз киткән Марсель абый Иванов турында. Чыннан да Марсель абый безнең татар җыр сәнгатенә бик матур, искитмәле, җырлы, мәгънәле җырлар калдырды. Бик моңлы, бик көйле, күңелгә үтеп керердәй җырлар иҗат итте. Менә шу җырларның берсен, минем бәлки иң яраткан җырларымның берседер ул. Китмә син. Sözlerde bitmegen Jırlıysı jırlarda var ali Gitmesin bağırın, gitmesin Yanımda məngüge kalalı
gitmesin yüreğini yaralar. Eğlenip barıbir gelirsin, gümürge üzülüp süyarımın. Gitmesin, gitmesin, gitmesin. Yazдағы kışlarday sağınıp, aşkınıp yanıma gelendim. Görüşüp gözlerde duymağın, gitmesin bağırım, gitmesin. Gitmesin yüreğini yaralar. Eğlenip barıbir gelirsin, gümürge üzülüp süyarımın. Gitmesin, gitmesin, gitmesin. Gitmesin yüreğini yaralar. Eğlenip barıbir gelirsin, gümürge üzülüp süyarımın. Gitmesin, gitmesin, gitmesin. Gümürge üzülüp süyarımın. Gitmesin, gitmesin, gitmesin. Gitmesin, gitmesin, gitmesin. Лилия Иванова. bilen yıldızlarga ışan, ışan.
Uyum bilen zəngər kökünü qışam, qışam Xəyalımda senin bilen yaşim, yaşim Sen yanımda bulsun üçün indin işlim Gözüm yumsam göz aldımda senin sürat Sulışıma sen bitkirak, sen bitkirak Sen bulmasan uğrun tapmay benim yürek Sen bitkirak Gözüm yumsam göz aldımda senin sürat Sulışıma sen bitkirak, sen bitkirak Sen bulmasan uğrun tapmay benim yürek Sen bitkirak Başlarıma türlü uylar tula, tula Meni köşlü itken demek söyüp olar Her gün sayın seni güne uylayım, uylayım Sen bulmasan benim dünyam tuğday, tuğday Gözüm yumsam göz aldımda senin sürat Sulışıma sen bitkirak, sen bitkirak Sen bulmasan uğrun tatmay benim yürek Sen bitkirak Yumsam göz aldımda senin sürat Sulışıma sen bitkirak, sen bitkirak Sen bulmasan uğrun tatmay benim yürek Sen bitkirak Gözüm yumsam göz aldımda senin sürat Sulışıma sen bitkirak, sen bitkirak Sen bulmasan uğrun tatmay benim yürek Sen bitkirak Sen bitkirak Sen Бик зур рахмат. Хөрмәтле дуслар, инде 30 яшькә дигән юбилей концертлар уңаеннан исегездә булса, мен инде концерт башында чыгайдым да әйтәйдем. Хәзер инде алып баручыларыбыз юк. Хәзер үзем алып барам, үзем алып кайтам, үзем җырлыйм, үзем биим дип инде. Һәм шул вакытта әйтеп куяйдым. Әгәр дә сезнең сорауларыгыз, ниндидер теләкләрегез туса, сез инде безгә аны җиткерегез. Сорауларыгызга җавап бирергә тырышымын. Күштән килгәндә инде әлбәттә теләкләрегезне тормышка ашырырга тырышымын дигән дип башлыйдым концертымны. Һәм инде сезнең тарафтан бик күп хатлар килде инде, җырлар күбесенчә җырлар турында сораулар инде төрлесе булды әлбәттә, шул хатынга да бәйләнделәр инде, шул бөтен гаилә темасында актарып чыктылар. Нинди генә сораулар булмады, нинди генә җаваплар кайтармадым. Һәм күбесенчә җыр сорадылар инде. Менә шул Сандугачны җырласагыз иде, Кара Урманны җырласагыз, соңдыр шулны җырласагыз
жырларыгыз иде. Бу теге жыр инде күптән онытылып бетелгән жырларны да сорадылар. Һәм бер вакыт алдымда ярый әле укымадым, башта карап чыктым инде. Опасно бит инде. Минем бит хатыным үзем белән йөри. Шуңа күрә башта укып чыгам мин уйдан гына. Аннан соң инде халыкка җиткерәм. Һәм карадым да булай иттереп булай дигәндә. Филус, зинхар өчен мин беләм сезне төрле телдә җырлаганыгызны да, төрле җырлар җырлаганыгызны да. Зинхар өчен менә таракан җырын җырлагыз әле дигән. Мин карап тордым, башта аңламадым бит, нинди таракан ярый укып тормадым, кесәгә генә салып куйдым да шуның белән онытылган. Һәм инде менә шушы концерт программасына әзерләнгәндә, җәй айларында егетләр инде хәзер Филус, әйдә, ничек дип әйтәм, итальянча җырладың инде, инглизчә җырладың. Әйтә, быел төрекчә дигәч башка килеп төште. Теге таракан түгел, ал таркан икән. Хәзер белмим, кайсы төбәктә ул хатны тапшырдылар микән миңа, кайсы шәһәрдә, кайсы районда, кайсы авылдамы, шуңа бүтән концертларыбызда да бу җырны башкарабыз. Бер шарт бар бу җырны җырлаганда. Анда дип куярга кирәк. Мин дип тормасмын инде. Менә сезгә микрофонны сузам да булай. Менә шулай булса, әйбәт булачак. Киттек. Koluna elini de beni orta yerimdir çatlatıyor. Ağzında sekizi şişirip arsız patlatıyor. Bizim ailemi gör babamızdan eli gönül özgür aldık. Yeni abin gelmiş eski yava kızlar mahvolduk. Seni gidi fındık kıram yolunu berinden çıkaram. Kadrim püsküllü diram yakalarsam. Seni gidi fındık kıram yolunu berinden çıkaram. Kadrim püsküllü diram yakalarsam. Oy balası, bir gerek kadroydu güzeli. Takmış koluna elini de beni orta yerimdir çatlatıyor. Ağzında sekizi şişirip arsız patlatıyor. Bizim ailemi gördük babamızdan eli gelir özgür aldık. Yeni abin gelmiş eski yava kızlar mahvolduk. Seni gidi fındık kıram yolunu berinden çıkaram. Kadrim püsküllü bilam yakalarsam. Seni gidi fındık kıram yolunu berinden çıkaram. Kadrim püsküllü bilam yakalarsam. Acayına düştüm yavrum, kıcayına düştüm yavrum, sıçayına düştüm yavrum eleman. Acayına düştüm yavrum, kıcayına düştüm yavrum, sıçayına düştüm yavrum eleman. Seni gidi fındık kıram yolunu berinden çıkaram. Kadrin püsküllü bilam yakalarsan balkon. Seni gidi fındık kıram yolunu berinden çıkaram. Kadrin püsküllü bilam yakalarsan. Teşekkürler.
Елімнің софқаларын тартып, жаныма күй салып кетелі. Жан ауазым ишітірдей кіші, сау болашма ерте бітелі. Құяшымда, ойымда бұл мені, yoqdi yulduzda бұл көгімда. Сен қайтқанша дүрлеп тұрсын үшін, ұшақ яғып қалдыр көңілде. Біз ясаған ұят узғымасын, әйдә көрмә енді жетер деп, меңлеген yol алда тек-тегені. Соқмақларын миңа илтәден, құяшымда, ойымда бұл менің, yoqdi yulduzda бұл көгімда. Сен қайтқанша дүрлеп тұрсын үшін, ұшақ яғып қалдыр көңілде. Құларыма алып құларыңны, мен тұярмын жүрек жылыны. Кеткен шақта алып кете көрме, жүрегіме салған жырыны. Құяшымда, ойымда бұл менің, yoqdi yulduzda бұл көгімда. Қайтқанша дүрлеп тұрсын үшін, ұшақ яғып қалдыр көңілде. Сен қайтқанша дүрлеп тұрсын үшін, ұшақ яғып қалдыр көңілде. Ұшақ яғып қалдыр Хайырлы кеш, қадірлі достар, қадірлі тамашашылар. Сіздің білен күрішіме мен шексіз шатмын. Әлігіне жырлап өткен жырым. Яңа жырларымның бірсі Риваль Хисматуллин, музыкасы Мәрзия Салахова.
Сөзләренә иҗат ителгән җыр «Саубуллашма» дип аталды. Хәзер бергәләп Мирас ансамбле белән сезгә барыбызга да таныш булган җыр татар халык җыры «Әнисә» бергәләп җырлыйбыз, дуслар. Хей! Тыпыр-тыпыр биргә тимеридәннәр кирәк, тыпыр-тыпыр биргәлә тимеридәннәр кирәк, тимеридәннәр өстенә хәтта баласлар кирәк, тимеридәннәр өстенә хәтта баласлар кирәк. Хәтта баласлар өстенә имән өстәлләр кирәк, хәтта баласлар өстенә имән өстәлләр кирәк, имән өстәлләр өстенә көмеш табаклар кирәк, имән өстәлләр өстенә көмеш табаклар кирәк. Көмеш табаклар өчендә хөрмә җимешләр кирәк, көмеш табаклар өчендә хөрмә җимешләр кирәк, хөрмә җимешләр ашарга алтын кашыклар кирәк, хөрмә җимешләр ашарга алтын кашыклар кирәк. Хәзер бергәләп тыпыр-тыпыр биргә тимеридәннәр кирәк, тыпыр-тыпыр биргәлә тимеридәннәр кирәк, тимеридәннәр өстенә көмеш табаклар кирәк, тимеридәннәр өстенә имән өстәлләр кирәк, имән өстәлләр өстенә көмеш табаклар кирәк, имән өстәлләр өстенә көмеш табаклар кирәк, көмеш табаклар өчендә хөрмә җимешләр кирәк, табаклар өчендә хөрмә җимешләр кирәк, көмеш табаклар өчендә хөрмә җимешләр кирәк, көмеш табаклар өчендә хөрмә җимешләр кирәк. Мирас ансамбле. Бик зур рәхмәт. Si lo so, amore, che io te forse stiamo insieme solo qualche istante. Se ti stiamo ad ascoltare il cielo, la finestra, questo amore che si sveglia e la notte già così lontana, già lontana. Guarda questa terra che gira insieme noi, anche quando buio. Guarda questa terra che gira insieme noi, a darci un po' di sole, sole, sole. My love, chi sei l'amore mio, sento la tua voce e ascolto il mare, sembra davvero il tuo respiro, l'amore che
Aygül Gardislamova, İlgiz Muhiddinov, Filuz Qahirov. Biz rahmet dostlar. Desmond has a barrel and a marketplace, only in a singer in a band. Desmond said to Molly, gotta lock your face. I'm only said she had to get in by the hand. Oh black D, oh black da, love goes on, brah. La la la, love goes on. Oh black D, oh black da, love goes on, brah. La la la, love goes on. A couple of years, yeah, happy at home, sweet home. A couple of kids running in the yard. It does not Molly John. Oh bloody, oh bloody, love goes on, brah. La la la, love goes on. Oh bloody, love goes on, brah. La la la, love goes on. Oh bloody, love goes on, brah. La la la, love goes on. Oh bloody, love goes on, brah. La la la, love goes on. And if you want some fun, take a bloody bloody. Oh, flowing from Miami Beach, BOIC. Didn't get to bed last night. On the way I ran for breakfast on my knee. Man, I had to drink on flight. I'm back in USSR. You my lucky you are, boy. Back in US, back in US, back in USSR. Where were you drink already know me how? Where the left west behind. When Moscow don't make me sing and shout. But Georgie's always on my mind. Show me right this Starbucks motto sweet and soul. Take me to your daddy's phone. Let me hear your bottle like it's ringing out. Come on, did you get right from? I'm back to you, it's the star. You my lucky you are, boy. Back in US, back in US, back in US, the star. When I fed myself with times of travel, Mother Mary came to me, speaking words of wisdom, let it be. In my heart in darkness, she's standing right in front of me, whisper words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, oh, let it be. Speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, oh, let it be. Speaking words of wisdom, let it be. All you need is love. All you need is love. All you need is love. Love, love is all you need. All you need is love. All you need is love. All you need is love. Love, love is all you need. All you need is love. Love, love is all you need. Love is all you need.
Hayırlı erте, cemaat Şirat'tағы ижады тыңғысыз күн башлана. Балалар уже уянған. Только ты играешь, иначе ты не смотришь. О, нәрсе. Ана, Үш минут қала, hürmetli cemaat тизден біз башлайбыз. Бізге оңышлар һәм тағы бір тапқыр оңышлар Құдай тағала бізді ярдәменнән ташламасын. Шулай итеп безнең иҗади көнебез ахырына иреште. Бик зур рәхмәт, җәмәгать. Күрешербез тагын. Шығып киттім шарасыз, көрер көзіге зұрда түгел шибәрлікке шамасыз. Атлар життім мен шанасыз, шығып киттім шарасыз, көрер көзіге зұрда түгел шибәрлікке шамасыз. Ай келелау, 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 ай келелау, келелау, ай келелау, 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 ай келелау, келелау, ай келелау, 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 ай келелау, келелау, ай келелау, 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 ай келелау, келелау. Алма бірлі, алма шешегі түрлі, башқаларға көзі дә салмын, сені көргеннен гүрлі. Алма бірлі, алма шешегі түрлі, башқаларға көзі дә салмын, сені көргеннен гүрлі. Ay kilelau, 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 ay kilelau, kilelau, ay kilelau, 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 ay kilelau, kilelau. Almanın tügərəgin, hazır minni uyulim migan, məxəbət tübəlləgin. Alma durim, almanın tügərəgin, hazır minni uyulim migan, məxəbət tübəlləgin.
gitarada Ruslan Safin. Solo gitarada Marcel Şamsıddinov. Saksafonda Andrey Anoshin. Fleytada Gülnara Yarmiyeva. Miras ansambılının yetakchisi, Tataristanning ot qozongan artisti, virtuoz muzikant Rustam Rahmatullin. Barma o'yin qurollarida Maksim Kupriyanov. Almas satuşular kelgan o'lchovlari barmikan, ajalga daru bar deylar, mahabatga barmikan. Almas satuşular kelgan o'lchovlari barmikan, ajalga daru bar deylar, mahabatga barmikan. Ay kelilav kelilav kelilav, ay kelilav kelilav la, ay kelilav kelilav kelilav, ay kelilav kelilav la, ay kelilav kelilav kelilav, ay kelilav kelilav la, ay kelilav kelilav kelilav, ay kelilav kelilav la. Zinhar o'ylamag'iz, hali konsert bitmay. Alla oradingizmi, yo'qmi? Jirlaybizmi hali? Sizga hali tanish bo'lgan jirlarimizning birisini boshqarib o'tamiz. Sog'inganda. Sog'inganda. Qo'shilib jirlab o'tiramiz. Tamışıları terazeme terazeme şirinip gitseler, yanlarından bugün şaridim, yanlarından bugün şaridim. Ul bitini küter iseler, ul bitini küter iseler, yanlarından bugün şaridim, yanlarından bugün şaridim. Ul bitini küter iseler, ul bitini küter iseler. Sağnularını belki basar idi, selamını alıp gilseler. Kışlar bulup bugün şaridim, kışlar bulup bugün şaridim. Ul sağıngan küter iseler, ul sağıngan küter iseler. Sağınganda nazlı tangjileri, seni yaşagan, sizi yaşagan yoqqa iseler. Onlar bilen birga usharidim, onlar bilen birga usharidim. Ul üzülüp küter iseler, ul küptenden küter iseler. Onlar bilen birga usharidim, onlar bilen birga usharidim. Ul küptenden küter iseler, ul üzülüp küter iseler.
Kütler diseler. Bu tamaşaçımız точно sağınған. Шундай матур шешкелер. Hürmetli dostlar, indi есіңізде болса, озған ел 30 май күнні йығылып көрмесін дағы. 30 май күнні біздің шулай арабыздан шеп шотыр дейсің ол. Біздің арабыздан вақытсыз кеткен, біздің мұңлы сандуғашыбыз, біздің яқташыбыз, яратқан жершібіз, көңілімізде болған жершібіз. Енді Ханепа Фарқиға бағышланған концертлар ұзды Уфада, Қазанда, Шаллыда бір күнні 3 концерт барды. Һәм енді біз Ханепаның яқты истәлігін әдеп, аның репертуарынан жырлар башқардық. Мына Қазанда мен қатнаштым әлбәттә, һәм енді аның бик мәгънәле, бик моңлы бір жырын башқарған едім. Шушы жырны біз программаға кіртергә булдық. Бу жырыбыз Ханепаға дұға болып барып жетсін еді. Ғұмырләріне өлмәс жыр етік. Ғұмыр өтәдилер, ғұмыр өтмей, біз өтәбіз ғұмыр юллары. Артқа қарап, уфтанмайық әлі, өкінмейік әлі соңынан. Өткен инде алға қарап, өтер юлны матур өтәйік. Ғұмырләріне өлмәс жыр етәйік, өкінмәслік етіп кетәйік. Yaşlık ötədiler, yaşlık ötmey, biz ötəbiz yaşlık yılları. Yaşlık derdin soğutmayıq әлі, söndürmeyik yürek buzları. Ötken inde balına qarab, öter yolunu madur ötəyik. Ғұмырләріне өлмәс жыр етәйік, өкінмәслік етіп кетәйік.
gideyim Bugün mesele gidip gideyim Ömürlerini ulmaşır ideyim Bugün mesele gidip gideyim Bugün mesele gidip yaşayayım Bek zor rahmat, hurmatli do'stlar. Endi mana bir o'tinishim bor. Mana biz azrak shoq qattirik hali xalqni. Shunday mana menim uchun konsert boshlana ol parda ochilg'ach. Konsert bita ol parda yopilg'ach. Men endi narsaga aytam, mana so'nggi 2 yil qala tomoshachilar qo'yadir oshiga boshlay. Tezroq tigi eshikni qoriy boshlaylar. Mana o'zimda konsertlarga yurganim bor, ham endi konsertga kelib, ozag'ina qadar o'tirdim. Men aytam, tekshirib qarayman hali. Неужели men aytam tiganda ostda shu qadar uzoq kutasida, uzoq tigi tilmirib bosib turasizmi ekan deb. Ozoqqa qadar bosib turdim. Eng so'nggi kishilardan bo'lib, so'nggi tomoshachilardan bo'lib tushdim. 2 minut bosib turdimda, onda bit 6 tariza ishlab turib endi. Oldimda kiyimlarimni qaytib bitdim. Men aytam, qo'ya oshiqalarsan xalq. Şuna göre bilen biz sizden bilen optiratik hali. Konsert perde yapılgaçkına işiklerge taba kurtgalırsız. Mine şundan da mişik deb aytayım. Ali konserttin birazgina bir ölüşü var. Birgelep şu motor kişini tamamlayıgıyla yama. Mine utinip sorayım şunu. Jil Qopqa degan jir bilan davom etamiz. Qopqa xamanda durar ekan bizning shunda uchrashuvlar esingdami so'mirgan Jil Qopqa shul Jil Qopqa qo'shilada yobilar G'umurlar bigiz o'tarib g'umurlar sensiz o'tarib Utanğan şaklar bular G'umurlar bigiz o'tarib g'umurlar sensiz o'tarib Utanğan şaklar bular Xatirələrini yanartıp hamanda duran Qopqa bizning suyib bitmez hatta qolin kitobga Jil Qopqa shul Jil Qopqa qo'shilada yobilar G'umurlar bigiz o'tarib g'umurlar sensiz o'tarib Utanğan şaklar bular Şul Qopqa hamon silidir jillarga bizning Qopqa Menimda uylar qayta ikkel tanışqan chaqa Jil Qopqa shul Jil
kapka Başılara yağmurlar Hımırlar bitti sütelim Hımırlar sinsiz sütelim Uftanıgan şaklar bular Şulay bitir istem atayım Dil kapka şul Aşılada yağmurlar Hımırlar bitti sütelim Hımırlar sinsiz sütelim Uftanıgan şaklar bular Uftanıgan şaklar bular Hürmetli dostlar, mına näse diýip aýtasym kela. Bugün konsertda gatnaşkan ýigitlerni ýyglan etýäsim kela. Ruslan Safin, Marcel Şamsutdinov, Ilgiz Muhiddinov, ýyrşy ýigitimiz, maňly sandogaşybız, ümitimiz, Maksim Kupriyanov. Bugün Maksim Bigrak'ta balqıp tura, çünkü onun halal jafeti Zamira Rajapova şulay uq bizning bilan birga tamasha qilar. Rahmat Zamira kelgan uchun. Saksofonda bizning Andrey Anoshin. Tapırdatib piyip qal Andrey. Jyrşy qızımız Aygül Gardislamova. Gülnara Yarmiyeva. Tatarstan'ın at kazangan artisti Miras Ansamblinin alıştırgısız yetekçisi, virtuoz muzikant Rüstem Rahmatullin. Tavuş operatörümüz Ferit Minglibayev, ut boyuşı rejissörümüz Ayrat İlyasov. Kaminde barlık mına şuşa türkümümüzün yetekçisi, onun tağın bir rolü var alim, benim halal jafetim Ilmira Kagirova. Kaminde elbette siz Qozon tamaşaçıları, sizge bek zo'r rahmat. Mana şuşa yerda men aytar edim, hurmatli do'stlar, biz ko'pdan tug'ilgina o'zimizning ijodiy safarlarimiz bilan Boshqirdistonga chiqib ketgach, bek og'ir xabar eshitdik. Bizning legendar dahiy jurchimiz, bizning mungli sandoqashimiz, mung podshabimiz Ilhom Abiy Shakirov bizning orabizdan qizg'anishga qarshi ketib bordi. Mana näse diýip aýtasym kela, hurmatly dostlar, mana şunday şahslarybız, şunday legendar jyrçylarybız bizning oradan ketip bargaç, Ilhom Abiy Shakirov, Alfiya Abzalova, Haydar Abiy Bigishev, Farida Pakudashova, Ilfak Abiy Smakov kebek titanlar bizning arabızdan ketip bargaç, көңелдә әллә нинди тынгысызлык, әле моңа тиклем булай да татар җыр сәнгате өчен борчылып торган чак иде. Алар булганда барыбер ниндидер өмет чаткылары әле күңелдә бар иде. Хәзер инде ул нишләптер менә тынычсызлык, тынгысызлык менә күңелне биләп ала. Ләкин мин шулай дип әйтәсем килә, без аларның, менә без яшьләр, яшь җырчылар, менә монда Рөстәм Масаев та утыра. Монда Алла бирсә, әле артистлар тагын килерләр. Һәм мин шушы яшь артистлар исеменнән әйтәсем килә, без яшь артистлар шушы зур, дахи, легендар җырчыларыбызның традицияларын дәвам итәргә тиешбез. Без алар җиткергән халыкка куйган хезмәтләре, җыр моңнарын киләсе буынга җиткерергә тиешбез. Бу безнең төп бурычыбыз һәм төп миссиябыз дип уйлыйм. Менә шул әйтер сүзләрем. Һәм инде хөрмәтле дуслар, минем иҗади тормышымда зур вакыйга булып калган бер язма бар. Ул язманы сез әлбәттә күргәнсездер дә, менә күрмәгәннәр күрер. Илһам Аbiy Шакиров белән вакытында без Китмә сандугач җырына
bir türlü yazma işledik. Hem şuшы yazmanın bir bəlәки генә өлешен сезгә күрсәтеп киләсебез килә.
Hürmetli dostlar, hürmetli Qozon tomoshabchisi, sizga barig'izga da bek zo'r rahmat. Ozoqqa xatdi mening tilakni o'tadigiz, shundan da sizga bek zo'r rahmat. So'ngga xatdi jırlarımızı tıngla bitirib konsertning ozog'ina qadar turgan uchun sizga bek zo'r rahmat. Bizning bilan bizning ijodimizga betaraf bo'lmaganingiz uchun, bizning uchun jon atib turganingiz uchun sizga uludan ulu rahmat. Qaminda shuni da aytib o'tasam kelar, bu hozirgi kunda shu sahnalarga xalqni tomoshabchini mindirmaylar ekan, eshiklarini beklaylar ekan. Shunga ko'ra agarda endi sizning tilagingiz bo'lsa, men sizning yonga chiqarman, fotolarga tushiribsiz agar kerak bo'lsa. Bek zo'r rahmat. Ko'rishlar nasib bo'lsin. Eson sog' bo'lingiz. Rahmat. Balkon rahmat. Tatar Inform 1990-yildan beri tatar ham rus tillarida yangiliklar hozirlaymiz. Kompyuter, planshet, smartfonda yangiliklar, fikr, kuzatuv.